Эфирда хабарлар программасы исәнмсез. Студияда Адилия Бұрханова. Бүгінгі шығарылышның мұхим темалары турында қысқаша. Зәй егіншілері ұрып жиюға кірішті. Вместе в строю с мужчинами защищали Родину. Бейік Ватан соғышы ветеранын 100 ешлік юбилейі білән құтыладылар. Құйы бек выручает бізні. Сөгілейді ешеуші Ольга һәм Иван Долговлар әлі де құйы суыннан файдаланам. Бүгін районда ұрып жию компаниясы старт алды. Үш агрофирма қырларында 21 комбайн икмек сұқтыруға кірішті. Восток агрофирмасының арпа басуында барған ішіні біздің түшіру түркіміде көріп қайтты. Зәй егіншілері де доға білән икмек сұқтыруға кірішті. 11 июль күні олар республикада біріншілерден болып ураққа түшті. Комбайнлар гүрілтісі бұл күні Александр Бестесі ауылы янындағы арпа басуында ештілді. Восток агрофирмасы қырларында іш район башлығы Разив Кәрим Фатихасы білән башланды. Бүгін ертеңге міне 16-17% арпаның дымлылығы көрсетті. Жоған көре бүтін үш агрофирмада да агросилының бүгін күнде старт береміз. Алдан фараздаған шайын, например, 100 мың тонна толайым жиып алырбыз деп ойлаймыз. Жоғалтуларсыз, мотор еттіріп, ішлеп, бүтін ішлерімізді уақытында тәмамларға. Район бойынша біртүклі культуралар 40 мың гектарға яқын майданны бели. Арпа культурасы 11 мың, 17 мың гектарда күзгі бұдай білән арыш үстірілген. Урып жию үшінде 50-ге яқын комбайн ішлиешек. Ашлық ташу үшінде йүк машиналары жәліп етілген. Бүгін Зәй һәм Зәй шикәре агрофирмалары да урып жиюға кірішті. Икмек булса жерда болады халық. Икмек сұқтыруны республикада біріншілерден болып башлаған районыбыз оңыш күләмі бойынша да алдыңғылықны бермәс деген үмітте қалабыз. Адилия Бұрханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хабарлары. Зәй егіншілері райондағына түгілі Россия көлемінде де өзлерін сынадымай. Қазанда озған мәртебәлі 40 күні агросанағат форум көргезмесінде Зәй агрофирмасы механизаторы Халил Уразманов дәулет бөлігіне ие бола. Агрофирма «Зай» Заинского муниципального района. 6 июльден 9-на қадар Қазанда Россия көлем 40 күні узды. Анда район башлығы жетекшілігінде Зәй ауыл қызметшенлері де қатнашты. Ел дәвамында нәтижелі қызмет көрсетушілерге дәулет бүләклері тапшырылды. Зәй агрофирмасы механизаторы Халил Уразманов та Россия Федерациясы Дәулет думасының аграр мәселелер комитеті рәхмәті белән бүләкленді. Шулай ук Халил Уразманов 40 күні қысаларында узған суқашылар чемпионатында да Россияның алдыңғы жер эшкәртүчеләре белән беренче урынлыкка кірді. Зәйдә 4-нче өлкән кеше үзенең 100 яшын билгели. 11 июльдә Бейік Ватан сугышы ветераны Валентина Лыкованы туган көне белән кутладылар. 100 яшәрнең гомер бәйрәменнән безнең репортаж. Этот день начинаем с наших приятных поздравлений. Валентина Лукьяновна. Да. Чак-чак на стол. Здравствуйте. 100 яшьлек туган көнендә Бейік Ватан сугышы ветераны Валентина Лыкова чәчәк бәйләмнәре, бүләкләр, җылы котлаулар кабул итә. Район башлыгы, ветераннар советы һәм башка бик күпләр изге теләкләрен юллыйлар. Война не женское лицо у нее, но вы показали вместе в строю с мужчинами, защищали Родину. И они говорят, мы также завоюем эту победу. Спасибо вам. Возможность еще раз вам поклониться. Россия Федерациясы Дәүләт думасы депутатлары Айдар Метшин һәм Олег Морозов, Татарстан Дәүләт Советы депутаты Николай Нефедов котлауны видео язма аша юллаганнар. Депутатлар ярдәмчеләре Валентина Лукьяновнага истәлекле бүләкләр тапшырып гомер бәйрәме белән кутладылар. Бейік Ватан сугышына ул шәфкать туташы булып алына. Меңләгән яралыга 2нче гомер бүләк итә. Бүген ул 3 кызы, 9 оныгы, 21 оныкчыгы кадер хөрмәтендә яши. Она у нас в здравом уме, в хорошей памяти. Она у нас читает, кроссворды разгадывает. Вот только сейчас вот немножечко стала чуть-чуть вот путаться в этот самый. А так нет, она у нас молодец. Зур хөрмәткә һәм ихтирамга лаеклы шәһәрдәшебезнең туган көне изге теләкләр, концерт номерлары белән үрелеп барды. Адилия Бұрханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Ел сайын район башлыгы мохтаҗларны Зәй фуклары һәм Новый Зәй район газеталарына яздыра. Быел да подписка бүләк акциясе хакимият бинасында узды. Бу хакта тулырак киләсе видео язмада.
Har yıldagыча район башлыгы подписка бүләгит акциясенә кушыла. Быел да махсус хәрби операциядә катнашучы ир егетләрнең гаиләләрен район газеталарына яздырды. 10 гаилә үз йортларында Зәйф уклары һәм Новыза газеталарын алдырып, республика һәм район яңалыкларыннан хәбәрдар булып торачак. Мин һәр вакытта да үндим. Үзебезнең райондашларыбызны, районыбыз турында кызыксынучы кешеләрне үзебезнең газетларыбызга язылырга Мен ел сайын татарча да, русча да версияларына yazылып барабыз. Аның икесе ике төрле газет, икесе ике төрле мәгълүмат бирә. Район советы һәм башкарма комитет коллективы да бик теләп подписка бүләгит чарасыннан читтә калмады. Мохтаҗларны газетага яздырып, чын күңелдән игелекле эшкә кушылдылар. Элек-электән чишмәләр, казылган коелар авыл халкы өчен су чыганагы булып торган. Хәзердә Зәйнең кайбер авылларында коедан файдаланучылар бар. Бигрәк тә эссе көннәрдә сулар кимегән вакытта аларны кое коткара. Сөбеләйдә яшәүче Долговлар хуҗалыгында сакланып калган коены без дә күреп кайттык. Һәр көнне менә шулай без су сибәбез, кое суы белән. Сөбеләйдә яшәүче Ольга Долгова эссе көннәрдә су юк дип аптырап тормый, ишек алларында урнашкан коедан файдалана. Яз, җәй буе чәчәкләргә дә, бакчадагы яшелчәләргә дә суны шуннан сибәләр. Суны алу өчен махсус насосда җайлаганнар. Кое суы белән тозлаган кыяр помидорлар аеруча тәмле була ди хуҗабикә. Менә без җәй буе менә безнең шунда летний кухня, мин шунда засолка белән занимаюсь, шушы кое суы белән кулланабыз. Сибәргә гел кое суы кулланабыз. Менә шул инде. Кое бик выручает безне. Элек Сөбеләй авылында коелар йорт сайын булса, хәзер санаулы гына гаилә башлыгы сүзләренчә, бу кое тарихи санала. Бер гасыр элек казылган булса кирәк. 2010 елда булган корылыкта да суы кимемәгән. Әтәме буенча өйдәге краннан ага торган судан күпкә аерыла ди хуҗалар. Әби карчыклар инде киен тәшиләк белән безгә төшәләр суы. Суы өстемне шулай. Монда бер-ике колодецлар бар, алып шумталардан алмыйлар, бездән алалар. Сезнең кое суы өстемне. Безнең вообще төши тәмдә түгел. Натуральный теге шишмә суы. И җумшак. Бигрәк тә җәен кайбер авыл җирлекләрендә су проблемасы бар. Авылның беренче башында бакчага су сибүчеләр булса, икенче урамга аның килеп җитмәү очраклары да күп. Коелары булган Долговлар исә судан иркен файдалана. Адилә Барханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Узган атнада Зәйдә бер янгын очрагы булды. 88-нче янгын сүндерү хезмәте Иске Зәй бистәсендә ут чыгу турында хәбәр ала. 9 июль көндезге сәгать 3-тә 88-нче янгын сүндерү хезмәтенә Иске Зәй бистәсендә ут чыгу турында хәбәр ителә. Ларионов урамындагы шәхси хуҗалыкта йортның түбәсе яна. Нәтиҗәдә 64 квадрат метрлы торакка зыян килә. Фаҗигада һәлак булучылар юк, утның ничек килеп чыгу буенча тикшерү эше бара. Тиздән Питрау бәйрәме җитә. Быел бәйрәм кунакларын Кашкатау итәгендә нинди чаралар көтә? Бу хакта тулырак киләсе видео язмада. Крешен халкының олы бәйрәме Питрау җитә. Питрауны райондашлар, кунаклар бергә җыелып, 12 июль көнне гадәттәгечә Кашкатау итәгендә бәйрәм итәчәк. Программа 17 сәгать 30 минутта театральләштерелгән тамаша белән башлана. Ә бәйрәмнең төп өлеше кичке сәгать 6-га билгеләнгән. Елдагыча Зәйбезнең иң матур сөйкемле кызлары Питрау шибәре бәйгесендә үзләрен сыный ала. Татар эстрадасы артистлары Марина Карпова, Ясмин, Бәллүр триосы үзләренең ямьле җырларын бүләк итәчәкләр. Зәйнең Крешен коллективлары чыгышлары да тамашачы күңеленә хуш килер дип уйлыйбыз. Питрауның төп күрке традицион учак ягу сәгать 10-да булачак. Хөрмәтле зәйлеләр һәм шәһәребез кунаклары, оештыручылар сезне 12 июльдә Кашкатау итәгендә көтәләр. Рәхим итегез. Шуның белән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Тагын да күбрәк мәгълүмат белән сез Зәй яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Мин сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз.